Ирек һәм мин. Шаулый бакча. Кайын яфраклары җилфердәшеп җиргә кыела. Авылымның матур ак казлары соңгы тапкыр күлдә кыена. Карлар явар тиздән җир өстенә, зәңгәр бозлар күмәр күлләрне. Билле туным киеп мин өстемә, каршы алам кышкы көннәрне. Йөрәгем, син нинди яшь әле, ягымлы син бөек халкыма. Һаман синдә язлар чәчәге, җыр җырлыйм мин синең хакыңа. Синең белән әле бик күп еллар уздырыбыз яшел болында. Синең белән әле бик күп җырларбыз без ватан турында. Без килмәсәк, беләм, сагынып шаулар, күл буенда үскән тал тирәк. Юк, җиләген үзми калган таулар, без җырламый калган таң сирәк. Сау булыгыз, минем йөргән җирләр, сау булыгыз урман, болыннар, сау булыгыз яшел төнбоеклар, җәй су кереп йөргән урын.